Зейда район советы утырышы энергетик мәдәният сарайында эре җитештерү предприятиеләре һәм авыл хуҗалыгы оешмалары эшчәнлеген чагылдырган электрон күргәзмәдән башланды. Һәр тармак җитәкчесе 2022 ел эшчәнлеге уңышлары белән таныштырды. Сессиянең пленар өлеше энергетик мәдәният йорты залында дәвам итте. Узган елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре 2023 елга планнар турында төп доклад белән район башлыгы Разиф Кәримов чыгыш ясады. Важнейшее направление нашей работы – это инфраструктурное развитие. Дальнейшее развитие жилой застройки начато в 4-м микрорайоне. Введен в эксплуатацию 24-квартирный дом. Всего же здесь предусмотрено строительство 12 многоэтажных домов. Согласно измененных генпланов, массивы земель для строительства созданы в 4-м микрорайоне и в Воздвиженке. Министр Олег Коробченко районда эре сәнәгатьләр эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Зәйлеләргә нәтиҗәле эшләре өчен рәхмәт белдерде. Һәм киләчәктә дә район һәм шәһәр халкының тормыш көнкүрешен яхшырту өчен башкарылачак барлык мәсьәләләрнең уңышлы хәл ителәчәгенә ышаныч белдерде. Утырыш бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Социаль яклау бүлеге башлыгы Эльмира Хуҗина фидакар хезмәт өчен медаленә лаек булды. Татарстан Республикасының җирле үзидарә үсешендәге хезмәтләре өчен медале белән район хисап-исәбе бүлеге башлыгы Ольга Григорьева бүләкләнде. Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре мактаулы исемнәре бирелде. Шулай ук уңышлы хезмәтләре өчен Татарстан рәисе рәхмәтен, министрлар кабинетының рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.